Жаман, мен сеңа қызны да, уқны да алып келдім. Сен неге деп уқны да алып келдің? Ол малай артефактларының соңғыларын нешік жиып бітірер? Соңғы артефактлар менде. Сенде? Сірні ашар уақыт жетті. Хикмет шонда 5-ші сақшы ол мен. Бұрын заманда мен 2 жылға Зия білән Чуртан қушылған ұтырауның сақшысы едім. Шонда әлігі ұтырауда артефактлар сақлана еді. Ләкин күнлерден бір күнні анда кішілер келді. Алар үзләре белән салларга һәм карапларга тияп, үрәнәләр алып килде. Һәм шәһәр төзеде. Ни бары 24 көн эчендә йортлар һәм гыйбадәтханәләр салдылар. Һәм аңа Свияж утрау шәһәре дип исем куштылар. Туган утрауымны ташлап китергә һәм Казаннан ерак түгел генә бер урында түмгәк булып кыланырга туры килде. Қайда соң артефактлар? Бұлар дәрәжә һәм бір дәмлек. Яхшы хәбәр белән гаҗәпләндердең. Тиздән барысы да тәмамланачак. Соңғы артефактлардан башка ук барыбер эшли алмаячак. Соңғы сакчы. Кем соң син соңғы сакчы? Ярый әле Зөләйха бу борынгы язмаларны тәрҗемә итәргә өлгергән. 5-нче сакчы турында монда нәрсә язылган? Ул кешегә дошман, ләкин кешенең дустына абый була. Нәрсә инде бу? Зөләйха монда булса, моның асылына тиз төшенер иде. Шибәр. Әбиеңнең әбисе кебек салу син. Белән алыш-биришне тәмамлыйк. Кешегә дошман, ләкин кешенең дустына абый була. Менә син кешегә дусмы? Ә синең абыең бармы? Шүрәле, ул орманда яши. Шүрәле урманда яши. Урманда. Ул бүре. Бүре ул. Ул кешегә дошман, ләкин этнең абыйсы. Димәк, 5-нче сакчы кара бүре. Ул Зөләйханы һәм укны урлады. Шаманга йоласын тамамларга кирәк. Ә йола борынгы изге урында. Ә ул изге урынны кайдан эзләргә? Бер генә ишарә дә юк. Ниһаять моннан күп гасырлар элек төгәлли алмаган эшемне тәмамлыйм. Дөнья белән хакимлек итәчәкмен. Барысы да миңа табыначак. Бүре, сен минем тугры этем булырсың. Минем ирекле буласым килә. Мин 5-нче сакчы һәм утрауның каравылчысы. Әткәнендә яшәргә риза түгел мин. Сиңа иреккә юл юк. Ишеттеңме?
Ул чагында мәңгегә түмгәк булып кал. Караңгыдагы бар көчләр яуга күтәрелгән ди бүре ирек күрмәс үттән. Йоклар мәңге уянмый. 100 елдан соң да адәмнәр дәһшәтен оныталар. Я үзе инде туктады. Бүре җиңелде. Финал. Хәзер миңа беркем дә комачаулый алмаячак.